Спектакль сәхнәгә 1932 елда куела. Режиссеры драматург Кәрим Тинчурин үзе, төп рольләрдә татар театрының данлыклы артистлары Галия Кайбицкая, Сара Садыкова, Шамил Шамильский, Сиддик Айдаров башкара. Бүгінгі Сейдаш аланында әлеге әсәрдән bir музыкаль номер яңгырый. Ул Фәриде ариясы. Каршы алыгыз сезнең өчен җырлый Татарстан Республикасының атказанган артисткасы Гөлнара Мурзиева. Баянда Татарстанның атказанган артисты Ахмет Кәримов. Show